Гуманитар ярдам йыуда ярдам итүдә күптәр күңелеше йөрәк кушуы вынсаты башкара, чөнки хәрбиләргә дәүләт ярдәме гына түгел, җәмгыять теләктәшлеге лә мөһим. Шунда ирекмәндәрдән береһе белән танышырбыз бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсем Әштанова. Программабызның кунагы ирекмән Айдар Гыйбадәтов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Айдар, һез инде күптән был ирекмәнлек эше белән шөгыльләнгән кеше дип беләбез. Тамашачыларның исенә төшерәйек. Yanlışmam 22 yıldan yürütüyor gumanitar yardımda. 22 yıldan başlap yürüyüm. Yardımda yigitlerge yardım etirge. Nisik başlap verdik? Başlap gidiyor oldu. Birinci Hosnul Üniversitesi Nabiyulu Şadgayne. Salavat rayından irikmen. Yigitlerge yardım benem yolga sığam deyip şul yadımına men аңа шылтыраттым. Айтам, мен де барам едім менен, мен де үйрек баштайым едім менен, ярдам етерге, егіттерге. Шуны телек шундай болып кетті енді. Шул үйрек башталды. Гел, юлдабыз, ярдам етерге, егіттерге тырышабыз. Рөстәм Хоснуллин беләбез, Салават районынан ирекмен, ул шул яктарга, Донбасс һәм Луганск яктарына 2014-15 еллардан йөргән кешеләрнең бере, ирекмәннәрнең бере. Димәк, һез дә үзе белән ияртте. Мәйе, ияртте инде, ул 14 елдан башлап йөрү. Ул йөргәс, ияртеп, аңа ияреп сыгып китү. Үзем теләгем менән. Нинди ярдәм алып барасыз егетләргә? Аларга әле вакытта нимә кирәк? Әле вакытта ярдәм итәбез шул. Нидер хорайлар битендә заказ иттеләр. Мобиль мусалар ярдәм Урагайнлар шуларда иштеп апардык. Мына Салават районынан барганы 14 муса булды. Әле менә бүгенге дә эшләнеп ята 15 муса. Рөстәм Набиуллович Хоснуллин эшләп башланы. Шул техника, внедорожный техника бара битендә барган хайын. Һау. Коргадак шишмәһенең Коргадак апарабыз, һауда апарабыз, стройматериал Ağastlar bара битінде. Мынанда барды санаторий янган тау мына нидер агайны квадрокоптердар апарылды битінде алардан. Шул халык ярдамы өйләреннән барган посылкаларын вис апарып биткедергә тырышабыз егеттерге. Кулдарына тиклем алып барып биткереп тоттырагыз димәк. Кулдарына хәдәрем һәрберенә менә безнең даже бар битендә нидә Луганская областта гына түгел, Донецкий областта гына түгел, битендә Запорожская областта барлар егеттер. Адак Херсонская областта бер егетебез бар битендә. Аңа хәдәрем барып битеп, шуннан урап кайтырга туры килә. Ягъни бер генә хәрби өсөн, һез төпкә тиклем барып битәгез, хәрби операция барган биләмәнең. Ну, бар өйдән биреп берилгән әйберләрен апарып биткедеп, кулларына тапшырырга тырышабыз. Бүгенгә. Бuna һеҙҙең был ирекмәнлек эшенә Салават районында мөгаен дә кушылмаган кеше калмагандар. Кемдәрҙе айырыуса билдәләп үтерһегеҙ? Ауыл халҡы айырып кына булмай. Айырып булмай инде, бөтәһе эштә, бөтәһе ярдәм итә. Нисек әйткәндә, кесәһенән олоһына дәрәм бөтәһе ярдәм итә. Мәсәлән, нинди әйберҙәр менән ярдәм итәләр? Кем елай бер менә оюк баш бәйләүсләр дә бардар. Блиндаш шәмдәрдә заливать үсләр бардар битендә. Йылы кием бәйләүсләре, апайдар, массет бәйләүсләр битендә. Күп ярдәм итәләр. Бөтә авылларда ла штабтар эшли. Һәрбер эштәйләр, һәрбер авылда массет бәйләләр, апайлар, агайлар бөтәһе ярдәм итә инде. Bütün yaraktан yardım kile. Аларга бүтәмен авыл, район халкына зур рәхмәт дибез инде. Егеттердин рәхмәтенә. Менә егеттер бит икән йөрһендер. Шул инде. Буны һез ярдәмдә алып барып биткергәс, туган яктарыннан сәлам алып барып биткергәс, егеттер нинди рәхмәт сүзләр әйтә? Егеттер зур рәхмәтләр инде үз халкына, үзебезнең райондашларга бүтәнләр рәхмәтләр әйтәләр. Аларды барып күргәс, егеттер әйтәләр, без аларга барганда гел әйтәләр инде егеттер, без кайтып килгән һәмәк булабыз, һәт килгәс әйтәләр. Өйдә булдык маны әйтәләр.
Бына бер яктан әйлән караганда, әлеге вакытта хәрбиләрне дәүләт игътибарсыз калдырмай, шулай да гуманитар ярдәм йөртүнең ни тиклем әһәмияте бар ул. Ни өчен кирәк ул егетләргә шунда туган яктан сәлам? Ну, нисегрәк әйтергә инде аны, аларның Рухы күтәрелә. Рухтары күтәрелеп китә. Егетләр Бердәмлекте тоялар шул. Бердәмлекте, без бөтәбез дә бербез дип тоелгас, шуны алар шуңа гына кинәнәләр егетләр. Һәм ныклы, ышанычлы тыл барлыгына ышаналар. Тыл булуына, ныклы, ышанычлы тыл бар бездән. Шулай тиләр. Һез беренче ел гына йөртмәйсегез. Бына күзәтүләр бармы? Тәүге елларда егетләргә нинди ярдәм кирәген 22нче елда һәм әлеге вакытта ниндидер ихтыяж үзгәрдеме? Нимә һорайлар хәзер улар? Үзгәрде. Элек без әле беренче мәлдә без битендә белмәйник нәмә Гомумән кирәк икән шулай. Гомумән кирәк булган әйберләрен белмәйник, нәмә кирәк икәнендә. Без алып барайник. Хәзер без беләбез нәмә кирәк конкретика әйберләрен. Аларның фронтса внедорожный техника, УАЗ техникаларын эшләйбез битендә, шул ремонттап, әйбәттә эшләп апарабыз, тапшырабыз районда менә эшләйдәр. Легковой транспортные средства, дрондар алына, тепловизордар. Аны шундай нидәргә күселде хәзер. Һуңгы сәфәрегездә һезне урындагы командование махсус хәрби операциягә теләктәшлек өчен дигән медаль менән бүләкләгән. Нинди хис-тойгылар кисердегез бу медальды алганда? Нисек итеп әйтергә инде. Нимә ул һезнең өчен? Куаныч, шатлык, әллә җаваплылык тагыла? Ну, куаныч та, җаваплылык та тагыла егетләр алдында. Егетләргә ярдәм итәргә бу махсус хәрби операция бүткән сәйлә йөрүгә ярдәм итәргә, ул бит әле ярдәм итәргә егетләргә. Бердәм һәм бергә булырга шулай. Бердәм бер булып яшәргә безгә егетләр менән. Шуны. Рәхмәт. Был эшегездә, ирекмәнлек эшендә һезгә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, бездә Ирекмән Айдар Гыйбадәтов булды. Ә без әңгәмәне артабан киләһе ошо ук медальдың ияһе менән дәвам итәрбез. Программабыз артаман дәвам итә һәм без студияла тагыла бер Салават районыннан Ирекмән Рудик Гайфуллинды сәламләйбез. Рудик, һаумыһыгыз. Һез шулай ук иптәшегез Айдар Гыйбадәтов һымак командованиеннан махсус хәрби операциягә теләктәшлек өчен медалы менән бүләкләнгәнһегез. Нинди хис-тойгылар кичердегез бу медалды кулыгызга алганда? Бу медалды кулга алгас күбрәк ответственность и дальше баштаган эште бетермей, туктатмай, дальше алга. Егетләргә ярдәм итүдә туктатмаска. Ярдәм итүдә туктатмаска дальше. Шул. Дөрес стимул бирде. Һәм артабан да шулай булганда. Рузик, һез нисек бу гуманитар ярдәм йөртүгә кушылдыгыз? Мен бу гуманитар ярдәмына Рөстәм Хуснуллин Yine koşuldum. Айдар Гыйбадәтов тоже. Башта мен районда гына ярдәм итешеп җибәрә торгайнык. Адак уже мында Айдар Гыйбадәтов һәм Рөстәм Набилович барыга анда йөрергә водительдер, кешеләр ярдәме, кул ярдәме кирәк дип әйткәч, ул алар менә ярып сабып китәргә булдым. Ни өчен үзегез егетләргә алып барып иткерергә тырышасыз соң? Үзе авыл, район халкын, егетләрне үзе барып күрәһелә килә инде, алар безне күрәһе килә, өйдән ине аталары, катындары, балалары әйткән сәламды апарып иткерергә шул теләбез. Тизрәк тә һәм ышанычлырак та булган шулай. Ышанычлырак та. Алар да шатланып торып кала, без дә аларды күреп, нитеп, осрашып, хаулашып, тоже шат йөреп кайтабыз. Ә бuna иң тиз алып барып иткергән гуманитар ярдәм? Кистән звонителләр, ленточный пилорама кирәк дип звонителләр,
Бед Айдар Даниярышман кистен һөйләштек тә, нисек был нейді апарып еткереге, қалай дитерге теп, иртен принцип арендовать теп, пилораманы эдеп табып, алып, тейеп, киске шул сығып киттек, 12 сағат дегенде апарып тапшырып қойдық. Егеттерге апарып тапшырдығыз да енді. Бұл пилорам алып бару һеҙҙең юҡҡа ғына түгел, сөнки Салауат районы ла, республиканың башҡа районы ла шулай уҡ пиломатериалдар менән дә тәьмин итә егеттәрҙе. Эшҡыуарҙар һәм башҡа ябай халыҡ һеҙгә нисек ҡушыла был ярҙамда? Был бит егеттәрҙең анда хеҙмәткән егеттәрҙең генә ни түгел, талабы ғына түгел, был бөтәбеҙҙең бер ни бит инде. Бер теләк, тиҙерәк еңеү килер. Тиҙерәк еңеү, егеттәр иҫән-һау йөрөп ҡайтһалар, инде тиҙерәк өтһөн. Һеҙгә нисек ҡушылырға был ярҙамға? Аҡсалата ярҙам итергә кәрәкме һеҙгә? Әллә ниндәйҙер әйберҙәр килтерергә мөмкинме? Йә булмаһа, шул уҡ мейестәрҙә эшләгәндә ярҙам итергә кәрәкме? Төрлө ярҙам, төрлөсә кәрәк инде. Нисек конкретно әйтеп булмай. Кемдең ниндәй хәленән килә, шуның менән ярҙам итергә тырыша инде. 1 килограмм сөйөн китерһәләр дә, мәйес эштәп, или блиндаж свечаларын эштәп китерһәләр дә, һәр бер ярҙам, үҙенсә ярҙам ул. Әлеге ваҡытта ниндәй ярҙам йыяһығыҙ? Нимә кәрәк? Әлеге ваҡытта хәҙер ҡыш етеп килә, генераторҙар, обогревательдәр, йылы әйбер, ойоҡ, бәшәй, нейҙәре, итектәр, йылы әйбер инде основном. Һеҙгә ҡушылырға теләһәләр, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә була? Беҙгә ҡушыла тиһәләр, Хусуллин Рустам Набилович, беҙҙең етәксәр түгел. Аның аша район етәкселектәре менән бергә эшләйбеҙ. Артабан да был эшегеҙҙә һеҙгә уңыштар теләйбеҙ, иҫән имен йөрөгөҙ был алыҫ һәм хәүеф хәтәрле сәфәрҙә. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла ирекмәндәр булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.